Минем менә бүтән теге блогерлар дип әйтәләр, мин нәрсәмә шулар арасында, шулар белән аермам бар. Алар акыллы блогерлар. Алар әйтәләр, мин беләм, менә шушы караучыларга нәрсә ошый, мин шуны төшерәм ди. Мин кызганычка каршы андый акыллы кеше түгел. Мин белмим нәрсә кирәк. Шуңа күрә мин төшерәм, халыкка ошага, үзе халык сайлый. Менә шуны әйтәсе килә. Ул кайсы вакытта менә төшерәсең бер нәрсәне. Менә ушуны халык күп карар ди, аптырап торасың. Берсе карамый. Менә шуны әйтәсе килә ул теге. Мин инде шул нәрсә инде белмәүш, нәрсә диләр инде. Белмәгәнгә салышып, тырышам инде нинди булса да төшерергә. Халык үзе сайлап алсын, нәрсә тели карарга. Теләмәсә карарга битараф булсын, мин ачуым килми инде. Менә кемдер ошап китсә, карасыннар, менә бигрәк тә кыш көннәме шул вакытта көн кыска чакта күңелсез, менә шуны карасаң, күңел ачылып китә ничектер. Башта мин уйлаган, менә Майами, мәсәлән, Флорида, алар шундый бәхетле кешеләр, шундый бәхетле. Әгәр дә кеше бер яктан килеп, менә Чукотка я шул яклардан килеп урнашса, әйтер, монда бик бәхетле, Канададан килсә, монда җылы, күңелле икән ди. Кем шуна туып үссә, уйлый, менә шулай булырга тиеш. Менә мин элек, мәсәлән, Оренбург өлкәсендә торганда, әни мәрхүм әйтәдер, җылы җакка, җылы дип әйтәләр бездә инде. Җе димиләр, җыялар безнең күршеләр дә авылда бер татар авылы электән оешкан 18нче гасырда, 19нчы гасырда оешкан татар анда җе дип сөйлиләр. Безнеке җе дип әйтәләр. Шул, мәсәлән, җылы якка барып торырга кирәк, әни мәрхүм әйтә. Ташкилларга барып кайта да әйтә. Шушы сарайга килеп керәсе дә килми шулардан кайткач ди. Шул әйтәске җылы якка. Инде менә мин Татарстанга килеп урнашкач, мен әйтәм, Оренбург өлкәсе җылы икән, чөнки анда һава коры. Һава коры булса, күңелле кыш көнендә, җәй көнендә менә дымлы булганда бик авыр. Менә мәсәлән, мактаналар бит. Саунада мин 120дә утырам. 120 дымлы булса, син анда 80дә инде күтең пешә дә атылып чыгасың инде кычкырып әйтәсең килә. Шул күрә дымлылык ул һәр чакта да менә дәрәҗә, ягъни градусны көчәйтә инде ул менә. Екатеринбург бөтен яктан ошады. Халыгы да ошады. Анда татарлар да бар. Әйтәсең килә, Урал инде, Урта Урал дисәң була. Шунда мәсәлән мин анда торыр идем, рәхәтләнеп булды мөмкинлек. Шуңа карамастан әйтәм, юк, ул салкынча, аларда җәйдә бик булмый. Нәрсәдер тырып бер мазак булган ие. Әйе. Бер журналист мазаклап язган, зима у нас, лето у нас короткое, но малоснежное дип язган. Татарстан турына шундый бер беләсездер инде мазак бар. Барган ул теге көньякка, диңгез буена аппак, һәммәсе инде анда кара төстә, бу ак сыраганнар. Син кайдан? Мин Татарстаннан ди. Әллә сездә җәй булмыймы? Булмадымы? Җәй булды, тик кызганычка каршы мин шул көнне ди эшләп йөрдем ди. Эштә булдым ди. Остап Бендер бит теге спорт матч башлан алдыннан әйткән бит анда. Ильфа Петров рассказал пару ветхозаветных анекдотов. Шуңа әйтәсе килә, кемгәдер ветхозаветный иске анекдот дип ачуланыр. Кемдер әйтә, мин беренче тапкыр ишетәм дип. Менә мин мәсәлән сезгә сөйлим, мин ул анекдотны бер кайчан да ишетмәгән, менә без елга буена барабыз, ул инде урынлы булып дип ышанам. Миңа бер двоюродный бер абыем төстүбә, ягъни Соллецтан сөйләгән. Утыралар имеш ике балыкчы. Бер нәрсә тота алмый, берсе инде мин аны видео бер сюжет таясым дигәнем. Кулдан кесә. Балык тотып утыралар, бер нәрсә тотылмый, көн буена күңелсез утыралар. Шунасын уфранап куян нәрсәме инде әйтә, берсе алада мәсәлән иске башмакны кармакка эләккән шуны чыгара. Шунасын берсе инде консервный банк чыгара, балык юк шунда. Шунасын берсе әйтә, мин ди менә кайчан ди менә электив шуна килгән бер шәкенде ди. Шундый менә 50 кило мен шундый балыкны тоттым ди. Икенчесе өндәми утыра да шунасын әйтә. Мин ди менә шушында балык тоткан идем ди. Анда ди теге урысча әйтмешли подсвечник. Вот шунда свеча ничек әле ул? Шәм. Подсвечник чыгардым ди судан ди. Анда ди 16 шәм астына ди подсвечник теге ниләр урыннары ди 16 шәм ди шунда һәр кайсы янып ята ди. Монсы өндәми утыра да шунасын әйтә. Мин ди бер 50 кило балыгымнан ди бер 35
қырғынды атып ташлайым де. Сен тек шәміңді сөндірді. Бет айтқан, шәмлер бәрі янып тұра деген. Менде бір 35-40 килосын алып ташлайым, сен де шәміңді отын сөндірден қарды. Міне шылай су бойында шындай қызық нәрселер бұла. Бірәу айтқан бет, қашан бек көп ялған сөйлейлерді свиданиеға барып қайтқашты ма? Шынасынды балық тұтқашты. Бек көп ялған сөйлейлерді. Шына көре артық айтып қылсаң, орыста айталар ма? Без небольшого вранья и беседы не оживляется, деп, что бір нәрсесі бар енді шынды десіп келе. Қайсы уақытта қызық-мызық керек енді. Түрлісін сөйлейлері ғылтыға. Бір уақытта бардым да тәмәкі турынан сөйледі племянница Қазақстанда. Емеш, ол болғандар енді анын інісі бәлкі тәмәк тартқандар сарайда. Тіге әтесі сезген да емеш. Әтесі түгіл, әтесінің бір обысы енді шында. Бұларының бір балаларын тұтып, өзім балаларымы емеш. Нәсәдір енді әлі булавка әзірі қадағандыр енді. Бұл сөйле емеш. Алларын ауызларын инайып білән ол нетіп тігіп қойған, тігілей бір сәлмет. Қатын қыз енді көпірттерге яратайын, бигірәк те шылай. Бір айтым бар бізде, қатын қызны тыңнада керісінше ясады. Послушай женщину, сделай все наоборот. Ты что это келе, тыңларға да қайсы уақытта алар сөйлегенін бәлкі әзірек градусын түсіріп нетірек керек. Шул бәлкі болғандыр енді шундай бір мезгіл тұрмышта. Әмма шундай көлемде болмағандыр енді, анды көлемде енді емеш. Ерінер емеш, инайып білән тігіп қойған емеш, тәмәк тартмасын. Емше шул булавка қадағанын еді, міне ашуланып шылай тәмәк тартма деп. Бізде мұнда бір урам, ұзып кеттік чул, маған урамы мәселен. Шынаға есімін қойғанларға, Ленинградский болды есім әлік. Шынасын 90-шы жыллар башларында тігі милли аң өсе башлағаш, жетекші, шағар жетекші Рафхат Заки Шалтенбаев шырындамы алып тастадылар. Емеш Ленин проспектін Сүйінбека проспектіне, СССР проспектін Хасан Туфан проспект етіп атадылар. Космонавтын емеш Беляев, Раис Беляев проспект етіп аталар. Үшінші секретар болып шалды да бұл КамАЗ сүзілген жақта жетекші болған бірінші секретар, шынасы Қазанға кеткен, анда үшінші секретар болған. Шынасын тағы нендей проспект әлі бізде. Ұнттым есімін яшлік деп қойғанлар. Оны білмеймейді, нендей проспект есімі ол. Яшлік деп қойғанлар балықшылар екен. Әлі айтам, бұлар 100 грамм ішерге келгенлер. Аларға айтыры керек, мусорын ташламағыз, меңдікше міне 1,5 сағатында жиыстырдым деп. Хатта қолыны кестіріп. Юнлі кішілер болса оңдылар енді, юнсіз болсалар, құтырыналар әлі бұл. Кішіні қайсы уақытта күтмеген жерде. Үт ері әлі анда қара. Біреуінің ағыты. Қой әлі ол. Міне. Қызғанышқа қаршы бек көрінмей мұнда. Міне көріне. Біраз өт. Мұнда веб-камера қойса, анда сеңе градусына керек не мәселен. Көпме дәрежелі градустық ісімі жоқ ма. Шул неге веб-камера қарайсын, халық көп болса, урамда сейкен, ел екен. Әгер де халық бек болмаса, салқынша екен деп аңлайсың енді аны. Бәлкі жетіп тұрар. Болса фикірлер соңырақ бәлкі айтыр. Мен қазір енді ұял етірі керек. Сау болғыз.